Вы тут что делаете у нас, уважаемый? Фамилия ваша, имя, отчество? Татарстан биоресурслар буенча дәүләт комитеты вәкилләре Росгвардия хезмәте белән берлектә рейдка чыкты. Максатлары кагыйдә бозучы балыкчыларны ачыклау, чөнки уылдык чәчү вакытында күпләп балык тоту тыела. Проверяем водные ресурсы, где возможна вероятность нахождения людей, которые в связи с нерестом незаконной рыбалки, сетями, значит, косынками и так далее, и крючками, которые, значит, более 3 и самых штук. Но пока данный момент профилактические мероприятия рыбаками провели, везде имеется порядок. Есть охотничье ружье и прочее? Нет, такой нет. Я люблю вот так, удочкой. А у тебя тут еще удочка? Ну, это не пользуешься. Балыкчыларның транспорт чараларын тикшерәләр, тиешле документларын сорыйлар. Бу көнне Аксар, Югары Шипкә, Бигеш авылларының сулыклары контрольгә алынды. Яр буенда балык чиртеп утыручылар бар, закон бузучылар күренми. Балык тотуда йәтмәләр, капканнар, утлы һәм пневматик корал куллану рөхсәт ителми. Бу вакытта балыкны бары тик бер кармакка гына тотарга ярый һәм бер кешедәге ыргаклар саны 2дән артмаска тиеш. Закон бузучыларга штрафлар түләргә, шулай ук җинаять эше кузгатылырга мөмкин. Операция тәмамланганчы, ягъни 5 июньгә кадәр сулыкларны күзәтүне дәвам итәчәкбез дип белгечләр. Соңгы 4 айда Татарстан биоресурслар буенча дәүләт комитеты хезмәткәрләре республика сулыкларыннан 573 законсыз тоту коралы алды. 24 административ хукук бозу очрагы ачыкланган, 5 җинаять эше кузгатылган.